тик күз һаламын халкыма. Мин Нәркәс башкорт гимназия-интернатына 3А сыйныф укучысы. Бүген үземнең яраткан язучы Мәҗит Гафури иҗатын таныштырам. Мәҗит Гафури 1880 елда безнең районның Идем-Карам авылында туган. Бөек язучының исемен районыбыз горурлык белән үз иткән. Туган авылында бик матур, күргәзмә материалларга бай музей да бар. Мәҗит Гафуриның бар әсәрләре кызыксындыргыч, мавыктыргыч һәм бик мөһим мәсьәләләрне күтәрә, безне яхшы сыйфатларны үз итәргә өйрәтә. Харыкта кем ашаган? Явыз бүре үзенең гаебен куянга япырып, ялганды һөйләп тора. Куркак куян барыһыннан да куркып үзенең гаеплеген исбатлый алмаган. Куян образында кемһетең, дөресһезлек, явызлыкка тарган, ябай кешеләрне күрсәтелгән. Бүре образы алдаксы, ялган, үз гаебен икенчегә яптырган кешене күрәбез. Кем ашаган? Күренекле язучы минем кумирым. Уга бәйле конкурсларда катнашырга тырышам. Әле шигырьләр конкурсында катнашып, икенче урын яуланам. Һезгә бу шигырьнең өзеген һөйләп үтәм. Мәҗит Гафури Гөлдәр баксаһында. Бер көн шулай Гөлдәр баксаһында сәскәләрне кылды тамаша. Хуш исләремән ян шатлана, нурларыннан күзләр камаша. Нәфис төсләренә, буйларына хайран калып кызыгып каранам. Эй, сәскәләр, һәргә кемдер дуслар, кемдер дошмандар дип һораным. Бу еллар шунда яшәделәр, нурда сәсеп ем-ем көдәләр.